Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Татарстан мусульманнары диния нәзарәте һәм шәхсен үз исемемнән барыгызны да Корбан бәйрәме белән котлыйм. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә "Фасалли ли раббика ванхар" Аллаһ ризалыгы өчен намаз кыл һәм корбан чал дип әйтә. Ләкин аның башка бер кагыйдәсе бар, башка бер аятта "Ла яналаллаһу лухумуха ва ла димауха валаки яналуху тақва минкум". Аллаһ субханаһу ва тааляга корбанның каннары да, итләре дә ирешмәс кирәк түгел. Аңа бары тик сезнең тақвалыгыгыз кирәк дип әйтелә. Иншалла Аллаһ субханаһу ва тааля шалган корбаннарыбызны кабул итсен, тоткан уразаларыбызны, биргән садакаларыбызны һәм кылган тагат гыйбадәтләребезне кабул итсен. Бәйрәм мубарак булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.